Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Мобилизациягә эләккәннәргә ярдәм кулын махсус штаб сузам. Гуманитар йөк җыю, иҗтимагый, финанс һәм психолог проблемаларны шишу. Волонтерлар һәр мәсьәләне хәл итәргә әзер. Хәрбиләрнең гаиләләре ялгыз калмаячак. Аларны геройлар кебек озаталар. Мобилизацияләнгән егетләр белән автобуслар җыелма пунктларга китүләрен дәвам итә. Леногорскидан бер төркем хәрбиләр Казанга алкышлар астында кузгалды. Печән әзерләү, катнаш азык тутыру, алар яшь терлекләр үстерә. Бозау караучылар көне ничек уза? 29 сентябрьдән Әлмәттә мобилизациягә эләккәннәрне гаиләләренә ярдәм штабы эшли башлады. Белгечләр һәм волонтерлар социаль көнкүреш һәм финанс мәсьәләләрен хәл итү белән шөгыльләнәләр. Шулай ук кайнар линия эшли һәм гуманитар ярдәм кабул ителә. Әлмәтләр нинди ярдәм күрсәтә ала һәм азык-төлек даруларны кая алып барырга? Һәр нәрсә төгәл исәпләнә, оралана һәм айрым төрелә. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, штабы ялларсыз эшлим, гуманитар ярдәм кабул итәм. Солдатларга консерв, бәрәңге, тиз әзерләнә торган ботка, кофе, чәй, шикәр, конфет, дарулар, хуҗалык кирәк-яраклары, балаклавалар, термо кием китерергә мөмкин. Тулы исемлекне экраннарда күрә аласыз. Бүгенге көндә штаб тарафыннан 300-гә якын тартма җыелган, 3 чөгенде җибәрелгән. Посылкаларның эше төрле, ләкин аларны һәрберсенә җылы теләкләр язылган балалар хатлары һәм рәсемнәре өстәлә. Штабта кайнар линиядә оештырылган төрле сораулар белән 300-дән артык шалтырату кабул ителгән инде. Халыкны кредитлардан алып социаль мәсьәләләргә кадәр сораулар борчый. Шәһәр хезмәтләре билгеле бер проблемаларны хәл итү буенча җаваплы. Бер генә мөрәҗәгать тә җавапсыз калмаячак. Солдат ихтыяҗлары өчен матди ярдәм җыю да оештырылган. Моның өчен банк кушымтасын ачарга кирәк. Экраннарда урнашкан кодны төшереп, теләгән сумманы күчереп була. Казанга киткән егетләр янына башкалага бару өчен туганнарына бушлай транспортта бирелә. Горизалар һәр якшәмбе 26.01.01 номеры буенча кабул ителә. Мәгълүмат тикшерелгәннән соң туганнар исемлеккә кертелә. Егетләр янына ял көннәрендә барып була. Штаб Ленин урамы 21-нче йортта, яшьләр үзәгендә урнашкан. Ул иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр ялларсыз эшли. Леногорскидан мобилизациягә эләгүчеләр юлга кузгалды. Зоту 4-нче мәктәп территориясендә узды. Биредә хәрби хезмәткә чакырылучыларның туганнары һәм якыннары җыелды. Тантана алдыннан митинг оештырдылар. Егетләр исә Казанга танк училищесының җыелу пунктына юл алды. Хезмәткә шәһәр һәм авылларда яшәүче иратлар җибәрелә. 4-нче мәктәп бинасында алар кирәкле документларны тутырды. Шунда ук бер тапкыр бирелә торган түләү алу өчен гаризада язарга мөмкин иде. Куакбаш авылы егете Муса Бикҗанов 2007 елда Төньяк Кавказ хәрби төбәгендә эчке гаскәрләрдә хезмәт иткән. Анда ул ату буенча өлкән пулеметчы белгечне алган. Бүген исә тирә-яктагыларның кәефен күтәрер өчен гел шаяртып кына тора. 31 яшьлек Рәдис Хәйруллинга җыенырга бик аз вакыт биргәннәр. Хәрби комиссариатка килү турында алдагы көнне генә белгән. Озатучылар, гаиләләр, дуслар, хезмәттәшләр иртәнге сәгать 10-да 4-нче мәктәп территориясендә җыелган. Барысы да үз геройлары белән мөмкин кадәр зуррак булырга тырыша. Кирәк-яракларны кемдер үзе җыйган, кемгәдер эш урыныннан ярдәм күрсәткәннәр. Һәр хәлдә армиягә чакырылучыларга кирәкле әйберләрне Казандагы җыелма пунктта бирәчәкләр. Волонтерлар вәгъдә бирде. Егетләр ярдәмсез калмаячак. Озату алдыннан тантаналы митинг узды. Мобилизацияләүчеләр каршында мэрия вәкилләре, хәрби комиссариат, дин әһелләре, сугыш хәрәкәтләре ветераннары чыгыш ясады. Аларны һәрберсе егетләрнең батырлыгын ассызыклап үтте. Иратлар башта Казанга җыелу пунктына юл алачак. Соңрактан училищесында укулар узгач, хәрби бурычларын үтәргә җибәреләчәк. Озатучылар хәрбиләрне уратып алды. Хушлашып, аларга җылы теләкләрен җиткерде. Автобуслар алкышлар астында кузгалды һәм башкалага юл алды. Республиканың көньяк көнчыгышында имамнарга чыгыш ясау осталыгы буенча дәресләр дәвам итә. Бу юлы белгечләр Зәй шәһәренә кунакка килде. Дин әһелләрен Казан дәүләт мәдәният институты мөгаллимнәре, профессор һәм доцентлар укыта. Тулырак киләсе сюжетта. Икенче өлешендә кайда төп фикер, төп сүзебез, әйдәгез бергәләшеп карыйбыз. Казан дәүләт мәдәният институты белгечләре Зәй имамнарын халык алдында дөрес итеп чыгыш ясарга өйрәтә. Дәресләрне доцентлар, сәхнә сөйләме һәм дикторлык буенча мөгаллимнәр Илсөяр Шихапова белән Земфира Ибәтова алып бара. Махсус проект 2021 елда Татарстан президенты һәм татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов инициативасы буенча башланган иде. Бер ел элек уздырылган беренче дәресләрдә район башлыклары җитәкчеләрне халык алдында дөрес итеп тотарга чыгышлар ясау буенча практик күнегүләр үткәрделәр.
bir günlük ders ясыйлар, 4 сәгатьтән тора. Алар инде 4 еллык курсны Мәдәният институтында 4 сәгатькә сыйдырып безгә өйрәтергә бирергә тырышалар инде. Менә шуннан чыккан тәкъдим белән без бүген укыйбыз, катнашабыз. Дәресләргә Зәй районы мәхәлләсеннән 29 имам да килде. Практик күнегүләр тавыш кую, аны киләү азан өчен матур дикция булдыруны үз эшенә ала. Белгечләр шулай ук имамнарны халык алдында дөрес итеп вәгазьләр сөйләргә дә өйрәттеләр. Бик күңел булды безнең. Бүген Зәй имамнары шундый бердән гыйлемлеләр, без үзебез алардан сабак алырдык кешеләр. Тырышып, кызыксынып, файдалы нәрсә икән, тагын да дәвамлы булсын иде, тагын очрашасы иде дигән теләкләр белән әне бик актив эшлиләр. 4 сәгатькә сузылган дәресләрдән Зәй имамнары яңа кешеләр белән файдалы мәгълүмат туплап таралышты. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 35 миллион 666 мең 207 сум. Әлмәттән эшмәкәр шул күләмдә салым түләмәүдә гаепләнә. Иргә 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү һәм 100 мең сум күләмендә штраф яный. Бу процесста безнең иҗат төркеме булып кайтты. В продвижении нашего дела, судом принимались меры к обеспечению явки неявивших свидетелей. Салым бурычы тарихы 2016 елның гыйнварында башлана һәм 2021 елның июленә кадәр дәвам иткән. Эш материалларында күрсәтелгәнчә эшмәкәр НДС түләмәгән. Гаепләү карарында хезмәт итүченең директор буларак бухгалтерлык эшләренә кысылуы күрсәтелә. Ягъни ирад сату алу китабына оешма чынлыкта үткәрмәгән операцияләрне теркәп барган. Тикшерү версияләренең берсе буенча эшмәкәр НДС түләүдән качып, физик затларның картасына акча салган. Алар үз чиратында акчаларны банкоматтан салдырып гаепләнүчегә торган булган. Бу утырышта үткәннәренә килмәгән шахидлардан сорау алынырга тиеш иде, ләкин бу юлы да барып чыкмады. Яклау үтеп эш фигурантларының катнашуын таләп итте. Суд кайберләренең күрсәтмәләрен барыбер залда үзе укыды. Шулай да яклау ягы фикеренчә, кайбер шахидларсыз эшне алга таба карау мөмкин түгел. Моны башкарыр өчен суд 14 ноябрьгә кадәр тәнәфес алды. Быел штраф түләмәгән өчен Әлмәтнең 581 машина йөртүчесе административ җаваплылыкка тартылган. Аның җәзасы 1000 сумнан башлана. Шулай итеп, ким дигәндә хукук бозучы автомобильчеләр бюджетка 600 мең сумга кадәр керем китергән. Иң каты җәзага килгәндә, кагыйдәләргә кулак салмаганнарны 10 тәүлеккә кадәр кулга алырга мөмкиннәр. Машинасыз калу ихтималы да бар. Штрафларыгызны түләгез дә тыныч яшәгез. Автоинспекторлар машина йөртүчеләргә шундый киңәш бирә. ЮХИДИ статистикасы буенча иминле каешын ләктермәү иң киң таралган кагыйдә бузу булып тора. Ел башыннан юл патруль хезмәткәрләре якынча 10 мең беркетмә язган. Бу һәр машина йөртүчедән 1000 сум дигән сүз. Гомумән район юлларында барлыгы 30 мең хукук бузу очрагы ачыкланган. Акчалатай җәза һәм ирекне чикләү хукук бузучыларга иң яхшы йогынты ясау чаралары дип санала. Бурычларын япмаганнарга өстәвенә приставлар белән дә танышу яный. Әҗәтләр өчен хәтта машинадан да колак кагарга мөмкин дип искәртә белгечләр. Машина йөртүчеләр арасында хукук бозу саны буенча 2нче урынны җәяүләргә юл бирмә алып тора. 1500гә якын беркетмә теркәлгән. Шул рәвешле автомобильчеләр ким дигәндә 2 миллион сумнан артта акчаларын бюджетка салган. Ата-аналарның ваемсызлыгы 3нче урында. Балаларын махсус утыргычта йөртмәүчеләрне 1410 тапкыр җәзага тартканнар. Башка юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучыларны исәпкә алмасаң, бу эш категориясенә дә республикага 16 миллион сумнан артык акча китергән. Саннар әлбәттә якынча. Чөнки дәүләт штрафны вакытында алда түләгәннәргә 50% ташлама ясый. Зәй студентлар отряды балалар бакчалары территорияләрен ямьләтү өчен үз өлешләрен кертә. Бердәм акция кушылып, алар Кыңгырау чәчәк бакчасы тирәсенә 15 төп шыршы агачлары утыртты. Агач үсентеләре белән карамалы аучылык хуҗалыгы ярдәм иткән. Яшьләр эшләре идарәсе акцияны киңрәк җәелдереп, калган балалар бакчаларын яшелләндерүне планлаштыра. Агачлар утыртырга бакчага йөрүче маллар, кызлар да бик теләп ярдәм иттеләр. Тәрбиячеләр дә сабыйда табигатькә карата мәхәббәтне кичкенәдән уятырга кирәк дигән фикердә. Студентлар отряды агачларны утыртып калмыйча, балалар белән аралашып хәрәкәтле уеннар да уйнады. Зәй районының Баграш комплексындагы бозаулар хуҗаларын тавышларыннан уктаный. Бирдә яшь терлекләрнең баш саны 400дән артып китә. Адилә Бирханова фермада булып кайттым һәм төрле карауның серләренә төшендем. Таң туды исә Баграш комплексы терлекчеләре эш урыннарына ашыга. Биредә аларны яраткан маллары кечкенә бозаулар көтеп тора. Нина Салдаева терлекчелек тармагында 30 ел хезмәт куя. Бозау карау эшенә алынганчы сыер савучы булып эшләгән ул. Без башта сыер савадырык, сыерлар имында. Сыер саудан инде сыерларны алып китеп бетерделәр, монда бозау карарга күчтек инде.
Көн сайын эшлибез инде, жолсыз нисез. Жолыбыз жоқ. Бір таңнан бір таңға инде 2 тапкыр килебез. Һава торышының кырыс чаклары да терлекчеләрнең эшен туктатмый, бозаулар һәрвакыт караулы, алларыннан ризык өзелми. Пешәнен вакытында салып, фуражны да тиешенчә биреп торалар. Эш 2 сменада оештырылган. Фермада 506 баш бозау исәпләнә. Алар тәүлегенә уртача 800 грамм артым бирә. Яшь малларны 4-нчедән алабыз, бозауларны 60 көннән соң. И үзебез эштә 70-кә хәдә җиткерәбез дигән, шуны җибәрәбез Хушугага. Жылга где-то 400 башлап китә инде. Яшь бозауларны карау аеруча җаваплы һәм игътибар сорый торган эш. Екатерина Григорьева да терлекчелектә 25нче елын эшли. Моңа кадәр 9 ел дәвамында бозауларны салкын ысул белән тәрбияле. 98 елдан бирле эшлим. Башта 9 ел холодный методта яшь бозаулар карадым. Физик эш инде, өйрәнгәч авырлыгын күрмибез. Яратып эшлибез, яратмасак, шуның хәтле еллар эшләмәс идек. Биредә һәркем җаваплылык тоеп, хезмәтен җиренә җиткереп башкара. Эш шартлары да яхшы. Бүлмәләрдәге чисталык биредә уңган терлекчеләр эшләвен дәлилли. Иң мөһиме, ферма маллар бар. Димәк, авыл яши, авыл кешесенә эш бар диләр алар. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.